Мына көргенсіздер, магнит деген кибет. Анда қайсы кибетте халық алшынып тұра, текучка кадров деп. Қайсыларында енді көп ішлесе алар, үлкенірек яшта болса алар отыралар енді шунда. Енді үйде іш болмаса, балалар өсіп кетсе, ғайләсі бош болса, ол енді гіл шунда отыралар. Шунда бірсі кассада отыра екен. Менің міне бұл жақта тұра бір хазірет таныш. Шул айты сөйләшіп кеткен да, бұл бет енді папахы киіп, шулай хазірет ери, шунда кибетке кірген. Бұл таныған енді башында папахы болғаш, мұсылманша тіге көңіл ашып деп біраз сөйләшкенмі, бұл да мұны біліп алғаш кассирін татар екен, сөйләшіп кеткен. Шунасын бұл меңе хазірет айты, шул кассирді илліге келгенде, міне көңілсізірәп те шулай де, біраз қайғырып де, міне де, балалар өсіп кетті де, міне хәлә жифет керек еміш де. Шәй ішіп отырға еміш. Шул, шәй ішіп отырға еміш. Хәләл жифет, яғни ир керек де. Мен айтам, хәзірет ол шанырға боламы? Боламы онарға ол кішілерге? Шулай деген бола. Алар балаларын жәлләп, өз балаларына текіне енді яманлап айтмем. Біздің міне, мәселен, көршіде қазақ әбесі тұрадыр, ол ирсіз соғышта қалған ері, малайы өсіп келедір. Шул пенсиясы кішкіне шынан алып, малайына тігін алып, мұны алып, өзі келіп бізге зарланып отыра, жетем ғой, мен жетем деп, жетем демеш, жетем де. Мен тігін алдым, балама өзімді қысып, мұны алдым, бала ғой деп. Шон кебек ол өзінен үзіп алып, шул баласына, а баласы Марат деген іші береді хатта. Шул айтасы келе. Мұнда да емеш мәселен ол енді баласына өзінен үзіп алғаш, енді баласына бергеш, сіз ойлайсыз ол тіге балаларына үзіп бермей міне. Уги атамы, анда нәрсәмі, кімдір айтыр, міне бақаслашып кетір. Йоқ, түрлі кіші сіз хата, а мен міне неше көзетіп тұрдым мәселен. Ол яшырын міне менің бір туған мәселен уақытында тіге неше балалы бір қатынға үйленді де тұрғаны. Мен аларда күтмеген шақта барып шықсам, алар гүл тулы юрт, алар шунда тоқланып ерейлер. Енді ұлтың оңайсызланып, ол милләті де, дini де бұтен кіші енді. Мұнардан туғаннан тіге зор үлкенірек енді. Неше яшқа, бігірек көп яшқа енді. Шунда бір 17 яшқа ме. Шун айтасы келе. Ол шуларыны гіл тоқландырып, алар анда шықмайата. Мен барсам, алар енді келмей башылар. Шынки анасы айта, келмәгіз, ермәгіз деп. Шунасын күтмәгенде келіп шықсам, гіл шунда тулы. Шул айта ол. Бұл міне ішлә берді, ақша тапты, ішләді. Шул айтасы келе, ол бек еш көзге ташланы. Бек еш. Ол енді ішләттірәң болалар, қайсы уақытта өзін баласын қызғанып, жәллеген бола. Хатта шул намазда да мәселен, мен әлі уақытында кибетте шығып келем, шында іште отыра бір ханым, неше ештейінде оланда контрольда мәселен, шунасын сөйлешіп кеттік. Мен алдым да, мен айтам, ал сұрый намаз. Мен айтам, қазір, қайсы уақытта мен айтам, шалбар, пішірана бит ол, сен неге бәдірәфке кірәсің, аны нетейінде үші пішірана нәрсе шуға көре, мен қатта ұзын трусик бар, шуны мен айтам, шунда үйрем үйді. Шул аламда тағарат, шулай аламда оқим. Йоқ, ярамай алай. Емеш ол дұрыс түгел деп, мен білем енді, тізіні қапларға теш. Менімше ол кішілер яныңда болса, амында нешек енді ол. Шунасын мен айтам, сіздің малайыңыз бар ма? Бар. Не, намаз оқимы? Йоқ, яш бейт ал ол, яшел намаз оқарға. Сұрағаным яшын мен әлкөнірек болып шақты баласы. Міне шулай ол, гіл қар қайсы өзінікін яқлы, ол табиғаттан келейінді. Жәнілік құшларда да шулай. Өзінің жанын берсе де, ол баласын нейті. Мен енді ашуланмасағыз, енді турдан тура айтырға, міне қимай тұрам, шул мәселен, ол башта ол тұтына шәй ішіп отырға,
кеше юк имеш, әйтерсең шул төп сәбәп имеш шәй. Шәй сәбәп әле түгел анда, шәй кайгысы юк ул анда. Булалар. Минем әле туганнарым да бар кайсы вакытта хәлә җифетләренә кемләренә тик команда таратып нитеп гел яраталар аны. Ни булса да менә бер дустым өйләнде дә ничә тапкыр инде шулай да минде шәй эчкәндә sütünü biraz түгелеп китсә ди. Мин ничә тапкыр инде өйдә менә кайсы вакытта sütünü саласым килсә бер савытка аз булса да түгелеп китә ул. Ничек әйтсәк түгелеп китә. Бу әйтә шырылды да торады хатын ди менә шул ди. Süt әзрәк түгелеп китсә ди шырылды ди менә. Ул җәмәгать башта тиге әйтә урыс халкында милый ругается только тешится. Юк. Мин аны укып карадым. Тирәнрәк ул әйтәсем килә. Мәгънәсе. Анда башта ул шулай, бара-бара кеше үзгәрә, бузыла, тирги, менә бу якта менә шунда бер марҗа торадыр, әби кешеме, гел башнашы, күршеләр сөйлидер, бер һәркайсы танышлары иренең гел башнашы, кайчан тын чыгасың, тигеләй булай, нәрсә дип, соңыннан инде тиге эш кушып, менә аны буяу, менә эшлә дип бел, инде ул ди шул тигесе дөньяны калдыргач ди, йөри ди. Күңелсезләнеп, как воду опущен дип әйтәләр урыслар. Шулай әйтәсе килә. Алар ул уйламый. Ул килә табигатьтан килә шул балларын беренче уйлый. Ул мәсәлән ничек менә ир халыкта гади генә инде әйтсәң, ир аблай хәләл җифете күпме тырышмасын, кайсы вакытта ни әйтә бит урыс. Сердцу не прикажешь. Шуңа күрә ул алар тағы әйтәләр, ананың уйы балада, баланың уйы далада ди. Шуңа күрә ул бала ананы уйламый, ана йокламый, борчыла, әллә ничек нитә. Шуңа күрә уй белән уйлап карарга кирәк, мәсәлән, баш белән. Мәсәлән, хәләл җифете. Аны сакларга. Ул бит балалары таралып киткәч, янында булачак бер кеше. Алар уйламый, алар баласына кайсы вакытта каты сүз әйтми, мин аны беләм, бергә мәсәлән тегендә эшләгән җирем бар, кайдадыр беләм, җитәкче ханым гел иренең башын ашыйдыр, мин хатталарга барсам, шунда ул мине хөрмәт итә, мин әле сайлауларда җиңмәгән чакта әле алдан алга барадыр, танылган журналист, мин ага барып чыгам, ул миңа ул вакытта дефицитный нәрсәләр чыгар куядыр, şeyler şirtədir, redaksiyada indi planyorkada başını aşıdır, kanımızını şədir, əmmə mən ağa üyünə barsam, o üydə indi nişik ting bulup mənə, anda indi idarə etəlmi, o məni qonaq etədir, yaxşığına, şunda xələl jifiti indi kelib bir-iki söz qıstırmısa, olanağa şəkili beylənədir, şunda xatda. İndi işdə də qotlaulı işləri buldanda burşıla тұрған, үйдә дә бәлки хатыны бераз тыным бирмәгәндер, балаларын гел яклап, инде бик иртә дөнья калдырды. Хәзер инде мин уйлап торам, ул шул теге зур йортлар төзеп алар вакытында, мин вакытында теге инде ул эшләгән җирдән киткәч бер вакытта әйткәнем әйтәм, әле тикшерергә кирәк, ни акчага шул яңа йортны төзгәнсез. Ул әйтә, мен ди һәр кадакка кагаз таба алам ди, отчет бирә алам дип шулай мен бит журналистна бер-беребезне чыгып торабыз. Шунысы инде ахырында бу менә хәзер фикерне буза инде булар ахыры инде. Вот. Ну шул ахырында үз балаларын уйлап, шунда йортында тормады, ире дөнья калдыргач бу түзәлмәгәнме, малай белән тора алмаганмы, кайтып иске шул өенә кайтып торган. Шул инде хәзер менә элек ул сөйләгәннәр, кич белән алар йөгергәләп, кич белән кросс ясап дип нәрсә дип, хәзер инде йөгергә кеше дә юк инде анда, бер үзе йөри мәсәлән. Менә шулай җәмәгать. Әйтәсе килә. Инде әйтәләр халыкларда, үзегез сайлап алдыгыз, үзегез сайлап, бере дә көчләп, элек менә көчләп биргәннәр кияүгә кешене, сырап та тормаганнар. Хәзер үзләре сайлап алалар. Хатта әйтәләр бит, без ди сайлап алабыз, безне сайлап алган кызларны ди. Алар башта безне сайлап алалар. Шуннан соң шулар арасында без тик сайлыйбыз. Кеше уйлый, менә мин сайладым. Юк, җәмәгать.
Алар сайлап алалар, мин кайсакта әйтәм. Син бит, мәсәлән, ник зарланасың? Син менә дөньяда ничә миллиард кеше шуның арасыннан берәүне сайлап алгансың. Ник канагать булмыйсың? Үзең хата булса, үзеңнең хата эшләгәнең. Шуңа күрә түзеп яшәргә кирәк дип әйтәм, мәсәлән. Юк, ул кызганычка каршы менә канагать булмыйлар. Шуннан соң менә чәй эчеп утырырга да кеше юк дип зарланган булалар. Чәй генә эчертмиләр инде ул, чөнки аны минчә кеше белдем, ул менә тик кайсакта җигергә. Ул әле җәмәгать мин ирештем, мәсәлән, туган ата, туган ана җиңсә, ул бик саваплы эш, син аны эшлисең, чөнки туган ана син алар алыннан үтәлми торган бик зур бурычлар. Син аларга һәр чакта да ярдәм итсәң, эшләсәң дә, ул бурычны үтәп булмый. Шунда савабы бик күп, чөнки туган ата-ана. Мәсәлән, алыгыз ул хәҗифете яңадан аның үз баллары бар, ни ул яңа кеше кирип килде бу гаиләгә, ул барыбер анда чит кеше, аны тик раб силы дип карыйлар, мәсәлән. Сез анда фикерләрегез булса уртаклаша аласыз. Мин бәлки кайдадыр дөрес тә түгелдер. Мин әйтәм бит, менә турыдан-туры, минем сүзем хак дип, әмма мин тормыштагы күренешләрдән сезгә нәтиҗә итеп сөйләдем бераз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.